Игътибар, игътибар, Шаян ТВ каналы эфирын дәвам итә һәм чират Акыл Батл тапшыруында. Бүген бездә кунакта үз белемнәрен сынарга дип Салават һәм Азамат исемле егетләр килде. Исәнмесез? Исәнмесез. Батыр берне, белемле меңне егар дигәннәр. Бу чыннан да шулаймы? Без моны тапшыру ахырында белербез. Ә хәзергә егетләрне үзләре белән танышыйк. Салават, сүз сиңа. Минем исемем Салават, миңа 12 яшь. Мин икенче татар гимназиясендә укыйм һәм алгебра фәнен бик яратам. Ни өчен? Чөнки мин әйбәт куша беләм. Зур саннарны да бик тиз кушасың. Әйе. Мәсәлән, 1600-гә 580-не кушыйк әле. 2180. 2180. Тиз генә исәпләп карадым, бу чыннан да шулай. Афәрин. Димәк, син математика буенча сорауларга бик җиңел җавап бирерсең. Әйе. Яхшы, без моны бүген тикшерербез. Ә Азамат безнең нинди егет? Минем исемем Азамат, миңа 12 яшь. Һәм мин инглиз теле, татар теле, рус телен яратам. Мин аларны яратам, чөнки алар бик кызык һәм киләчәктә миңа алар кирәк булачак. Яхшы, без сезнең белән таныштык. Уенның тәртибен беләсез. Һәм әйдәгез, уенны башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә. Акыл батыл тапшыруының беренче турын башлыйбыз. Безнең сорауларыбыз төрле өлкәләрдән булыр, шуңа күрә югалып калмагыз. Сорауларга тутырып җавап бирергә кирәк булачак. Беренче турның кагыйдәләрен аңлатам. Иң элек сезгә өч сорау биреләчәк, шуны үтеп узарга кирәк һәм балларны сез үзегезгә үзегез куясыз. Нольдән алып унга кадәр. Әгәр дә инде сезнең җавабыгыз дөрес икән, без сезгә шушы баллны бирәбез. Әгәр дә инде юк икән, сезнең гомуми исәптән шушы баллны алырга мәҗбүр булабыз. Без чиратлап уйныйбыз, башта берегез җавап бирә, аннары икенчегез. Сораулар икегезгә дә бер үк. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Әйе. Сораулар юкмы? Юк. Алайса, минем сорауларым бар сезгә. Шуңа күрә башлыйбыз. Беренче сорау. Кайсы хайван кышын йоклап үткәрә? Бу сорауга беренче булып Азамат җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 10. Әлбәттә, мондый җиңел сорауга 10 балл бирергә кирәк. Әйе. Яхшы. Салават, ә син? 10. Син дә 10 балл бирәсең. Бик дөрес эшлисез. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Төлке, куян, тиен, керпе, поши, бүре. Миңа калса, бу бик җиңел сорау. Шуңа күрә уйлап торырга вакыт кирәкми. Азамат, синең җавабы? Керпе. Керпе кышын йоклап үткәрә дип уйлыйсың. Ничек итеп йоклый икән ул? Үзенең оясына керә дә йоклый. Яфраклар. Юрганын ябынып. Яфраклар белән күмелеп. Яфраклар белән күмелеп. Яхшы. Ә Салават ничек Керпе. уйлый? Керпе дип уйлыйсың син дә. Әлбәттә, чыннан да керпе кышын йоклап үткәрә һәм тагын бер хайван аю, ул инде безнең бу җавап вариантлары арасында юк, йоклап үткәрә, шулай бит? Яхшы, бу сорау бик җиңел булды, калганнары ничек булыр, хәзер белербез. Икенче сорауга күчәбез. Кояшка иң якын урнашкан планета. Планеталарны беләсездер инде дип уйлыйм. Салават, беренче булып син җавап бирәсең. 5 балл. Әллә белмисең планеталарны? Белә. Шикләнәсең. Әйе. Яхшы, 5 баллда аз түгел. Азамат, ә син? 7 балл. Азамат югарырак балл куйды. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Марс, Җир, Юпитер, Сатурн, Венера, Меркурий. Сорауны кабатлыйм, Кояшка иң якын урнашкан планета. Кояш системасын күз алдына китердең һәм җавап бирәбез, Салават. Марс. Синеңчә Марс иң якын урнашкан? Әйе. Ярар. Ә Азамат ничек уйлый? Меркурий. Азамат Меркурий дип уйлый. Һәм дөресен әйткәндә, Кояш системасын күз алдына китерсәк, Меркурий Кояшка иң якын урнашкан планета. Кызганыч, Салават, син ялгыштың. Ләкин безнең уеныбыз әле дәвам итә, турларыбыз бик күп. Дәвам итәбез, өченче сорауга күчәбез. Кайсы кош урман докторы дип атыйлар? Бу сорауга беренче булып Азамат, синең чиратың җавап бирергә. Шуңа күрә ничә балл куйгансың? 10. Яхшы. 10. Син дә унны куясың. Кабул иттем, җавап вариантларын карыйбыз. Сыерчык, чәүкә, тукран, күке, тургай һәм сандугач. Азамат, син җавап бирергә әзердер инде? Тукран. Синеңчә тукран урман докторы. Ни өчен урман докторы дип атыйлар дип уйлыйсың? Ул бөҗәкләрне агачлардан ашый. Ә башка кошлар ашамый? Юк, ул казынып ашый һәм саклый аларны шулай итеп. Агачлардан. Агачлардан казып. Табигать белеме буенча белемнәрең яхшы ахрысы синең. Ә хәзер Салаватның вариантын кабул итәбез. Тукран. Син дә тукран дип уйлыйсың. Һәм әлбәттә инде бу бик җиңел сорау булды. Сез бик дөрес җавап бирдегез. Унар балл икегезгә дә. Шуның белән безнең беренче турыбыз тәмам. Бик җиңел булды дип елмаеп утырмагыз, чөнки әле безнең бик авыр турыбыз бар. Ул әлбәттә икенче тур. Уйныйбызмы? Әйбәт. Киттек. Акыл батыл тапшыруны икенче турын башлыйбыз. Бу турда сезгә туры китерергә кирәк булачак. Бер баганадагы сүзләрне икенче баганадагысы белән. Ләк башта сездән сорыйм әле. Илләр буенча дуслыгыгыз ничек? Илләрне беләсезме? Нинди илләрдә буласыгыз килә? Мин кайбер илләрне генә беләм, алай яхшы түгел. Һәм минем Польшага барасым килә, чөнки анда төрле Бөек Ватан сугышында Бөек Бөек Ватан сугышы вакытында төзелгән концлагерьлар бар. Менә ничек икән. Син, димәк, тарихны яратасың, Азамат? Әйе. Яхшы. Ә Салават, нинди илдә буласы килә? Минем Италиядә буласы килә, чөнки анда Колизей, ул Колизейда гладиаторлар сугышканнар, һәм миңа гладиаторлар бик ошый. Менә ничек икән, син чын батыр егет инде алайса. Әйе. Ә үзең гладиатор урынында булсаң, сугышырга курыкмас идеңме? Юк. Арысланнар белән дә хәтта. Әйе. Ярар, әзәге әйдәгез фантазияләрне артта калдырабыз да үзебезнең уеныбызны дәвам итик. Бүген безнең бирем былайрак яңгырый. Бер баганада сезгә тарихи биналар урнашкан булачак, ә икенче баганада илләр язылган булачак. Сезгә шушы илләрне һәм тарихи биналарны туры китерергә кирәк. Ягъни, кайсы тарихи бина кайсы илдә урнашкан әйтергә кирәк. Бу сорауга беренче булып Салават җавап бирәчәк. Салаваттан башларбыз. Шуңа күрә синнән сорыйм, ничә балл белән бәялисең? 7 балл. Яхшы. Ә Азамат? 4 балл. Дүртне генә куясың. Ярарсың, кабул иттем. Ә хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Эйфель манарасы, Хеопс пирамидасы, Таҗ-Махал, Азатлык статуясы, Биг Бен, Колизей. Һәм инде илләрне укып үтәм. Италия, Бөек Британия, Франция, Америка Кушма Штатлары, Һиндстан, Мисыр. Салават, син беренче булып җавап бирәсең. Әйдәгез, беренче Эйфель манарасын атыйк. Ул кая урнашкан дип уйлыйсың? Эйфель манарасы Франциядә урнашкан. Ярар. Азамат? Мин шулай ук Эйфель манарасы Франциядә урнашкан дип уйлыйм. Ярый, ә дәвам итеп? Хеопс пирамидасы? Хеопс пирамидасы Хеопс пирамидасы Егип Мисырда урнашкан. Мисырда урнашкан дисең. Таҗ-Махал, синеңчә? Таҗ-Махал Һиндстанда урнашкан. Һиндстанда урнашкан дисең син. Ярар. Азатлык статуясы Азамат кая урнашкан? Америка Кушма Штатларында. Ярый. Ә Биг Бен, безнең бик зур сәгать кая урнашкан? Британиядә. Дөрес, Бөек Британиядә. Һәм инде Колизей. Бу сорау бәлки Салаватка тиеш булгандыр инде. Колизей кайда урнашканы инде? Италиядә. Италиядә. Һәм сез үзегезнең җавапларыгызны дөрес дип саныйсыз инде. Бәлки, Таҗ-Махал башка илдә урнашкандыр, берәрегезнең төзәтәсе килмиме? Юк. Һәм бу чыннан да шулай, сезнең җавапларыгыз бик дөрес булды. Эйфель манарасы чыннан да Франциядә, Хеопс пирамидасы Мисырда урнашкан, Таҗ-Махал инде безнең гүзәл Һиндстанда, Азатлык статуясы Америка Кушма Штатларында икәнен барыбыз да белә, Биг Бен Лондонда, Бөек Британиядә урнашкан, ә Колизей Рим шәһәрендә, Италиядә урнашкан. Афәрин, егетләр, бик яхшы уйнадыгыз бу турны. Алга таба да шушындый ук рухта дәвам итәрсез дип ышанам. Дәвам итәбез. Акыл батыл тапшыруының өченче турын башлыйбыз. Егетләр, нинди һөнәрләрегез бар, нинди шөгыльләрегез бар сезнең? Без икебез дә Нур театраль студиясендә актерлык осталыгы белән шөгыльләнәбез. Яхшы. Димәк, сез киләчәктә актер булырга телисез? Юк, үзебезнең хобби кебек кенә. Нинди рольләр яратасыз? Мин Август Глупый ролен уйнаган идем һәм Аю ролен. Аю булып ничек уйнадың син? Аю булып мин шундый бераз гына усалрак кебек булдым. Кырыс, усал аю нинди була ул? Күрсәт әле безгә дә. Мин хәзер күрсәтелмим инде. Ник? Әйдә күрсәт инде. Әйдә күрсәт мон дип. Монда кем үткән? Син чыннан да бик усал. Бик куркыныч булып китте. Ләкин алай да мин сораулар бирүемнән туктамаячакмын. Өченче турыбызның кагыйдәләре шундыйрак. Сезгә артык җавап варианты сайларга кирәк булачак. Җавап вариантлары бирелә, шуннан дөреслеккә туры килмәгән сайлыйсыз. Шуңа күрә кагыйдәне истә тотыгыз, тотамаска тырышыгыз яме. Шулай ук нольдән алып 10 баллга кадәр сайлау мөмкинлеге була. Кагыйдәләрне аңладыгыз? Әйе. Беренче сорауны укыйм. Кайсы яшелчә тамыразык түгел? Бу сорауга инде Азамат беренче җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 8. 8. Ә Салават? 7. 7-не бирә. Ә хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бәрәңге, чөгендер, редис, шалкан, кабак, кишер. Тамыразык. Артык җавап варианты сайлыйбыз. Азамат? Бәрәңге. Бәрәңге дип саныйсың син. Син кагыйдәләрне хәтерлисеңме? Әйе. Искә төшер әле миңа. Артык җавапны сайлап алырга. Ярар, кабул иттем. Салават. Кишер. Син дә кагыйдәләрне аңладың. Без артыкны дөреслеккә туры килмәгән сайлыйбыз. Әйе. Яхшы, сезнең җавапларыгызны кабул иттем. Бәрәңге, чөгендер, редис, шалкан, кишер, алар барысы да тамыразык бит. Ә менә кабак тамыразык түгел. Бу сорауга шулай дип җавап бирергә кирәк иде. Бераз ялгыштыгыз, ләкин зыян юктыр. Дәвам итәбез. Икенче соравыбыз. Абдулла Алиш әкиятләре герое. Инде бу сорауга Салават беренче җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 9. 9. Азамат? 5. 5-не генә куя. Азамат бераз куркып калды ахрысы. Әйе. Куркырга кирәкми. Җавап вариантларын тыңлыйбыз. Нечкәбил, Тукмар, Бик батыр, Шомбай, Бик куркак, Чукмар. Җавап вариантларын тәкъдим иттем. Җавап бирәбез соң. Мин Шомбай дип уйлыйм. Чөнки ул бик тапкыр, бик күңелле булган һәм аны җиңел истә калдырып була. Һәм ул татар халык әкиятләреннән. Әйе. Ярар, Азамат ничек уйлый? Мин дә Салават кебек Шомбай дип уйлыйм. Шулай. Ярар, кабул иттем җавапларыгызны һәм бу чыннан да шулай. Шомбай татар халык әкияте герое. Бик дөрес җавап бирдегез. Өченче сорауга күчәбез. Кушма сүз. Бу сорауга инде Азамат беренче җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? 7. Кабул иттем. Салават? 10. Яхшы, бик әйбәт бирдең. Ә хәзер җавап вариантлары. Кара бүрек, таш күмер, китап, озын борын, ярканат, ак кош. Кушма сүз. Артык җавап варианты сайлыйбыз. Азамат, син җавап бирергә әзерме? Артык вариант минемчә ул китап. Ярар, башкалары кушма сүз дип уйлыйсың. Әйе. Салават, ә син? Мин дә Азамат белән килешәм, китап дип уйлыйм. Чынлап та китап кушма сүз түгел, ә менә кара бүрек, таш күмер барысы да кушма сүзләр. Бик дөрес җавап бирдегез. Өченче тур сезгә ошадымы? Әйе. Әллә кыенрак булдымы? Бераз гына кыенрак булды. Нәрсәсе кыен булды? Тамыразыкны табу. Сез анда бары тик игътибарсызрак булдыгыз, бары тик шунда гына хата булды. Ә болай, афәрин. Шушы ук рухта дәвам итәбез, дүртенче турга күчәбез, яме? Акыл батыл тапшыруының дүртенче турын башлыйбыз һәм без аны иң элек Салават белән уйныйбыз. Салават, моңа ничек карыйсың? Әйбәт карыйм. Ярар. Беренче булырга курыкмыйсыңмы? Юк. Ярар. Мин сиңа хәзер сораулар укыйм, син тиз арада җавап бирергә тиешсең. Озак уйлап торырга ярамый. Белмисең икән, белмим яки алга таба дип әйтәсең. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа бер балл өстәлә. Һәм инде ахыр чиктә без беләчәкбез. Кайсыгыз җиңде икән сезнең? Сез әлегә тигез барасыз дисәк була. Шуңа күрә дүртенче тур хәлиткеч тур булачак. Син әзерме? Әйе. Димәк, башлыйбыз. Беренче сорау. Бер дистә ничәгә тигез? Бер дистә белмим. Ярар. Чиста сүзенең антонимы? Пычрак. Дөрес. Ике каргада ничә канат бар? Дүрт. Юлның җәяүлеләр йөри торган өлеше. Тротуар. Дөрес. Пар сүзендә ничә хәреф бар? Өч. Тугыздан сигезне алгач ничә була? Бер. Дөрес. Авыру кешеләрне кем дәвалый? Табиб. Дөрес. Татар телендә ничә килеш бар? Алты. Яңа ел бәйрәменә кайсы агачны бизиләр? Чыршы. Дөрес. Грамм ул нәрсә үлчәү берәмлеге? Авырлык. Бик дөрес. Син 9 сорауга дөрес җавап бирдең. Синең исәбеңә 9 балл. Азамат, инде хәзер синең имтихан тотырчагың, дулкынланасыңмы? Беразына бар. Ничә сорауга дөрес җавап бирә алырмын дип уйлыйсың? Сигезенә. Ярар, хәзер белербез. Миннән сиңа 10 сорау, син тиз арада җавап бирәсең, белмәсәң, белмим, юк дип җавап бирерсең, яме? Ярар. Башлыйбыз инде. Әйе. Бер гасырда ничә ел бар? 100. Җиңел сүзенең антонимы. Авыр. Өч бүредә ничә койрык бар? Өч. Яшел, кызыл светофорның өченче төсен атагыз. Сары. Итек сүзендә ничә хәреф бар? Дүрт. Алтыга дүртне кушкач ничә була? Ун. Балалар бакчасында сабыйларны кем тәрбияли? Тәрбияче. Фигыльнең ничә заманы бар? Өч заманы бар. Нарат агачының ылыслары нинди төстә? Яшел. Бер сантиметрда ничә миллиметр бар? Ун миллиметр. Дөрес, син ун сорауга дөрес җавап бирдең. Бик яхшы нәтиҗә булды бу. Сине котлыйм. Рәхмәт. Акыл батыл тапшыру ахырына якынлашты, егетләр. Ә сез уеннан канәгатьме? Әйе. Әйе. Ошамаган әйберләр юкмы? Юк. Инде үзегезгә нинди нәтиҗәләр ясадыгыз? Күбрәк өйрәнергә кирәк. Яңа, яңа кызыклы мәгълүматлар эзләргә, эзләнергә һәм табырга. Ярар, инде мәгълүматларны табырсыз дип ышанып калам. Бүгенгә уеныбызны төгәллибез. Ләкин ахырдан без сезгә турнир таблицасына күз салабыз. Кем безнең алда бар икән? Сез икегез турнир таблицасында урын алырсызмы? Монысын берничә мизгелдән белербез. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Миңа бүгенге уенның сораулары ошады. Мин үземә нәрсәне өйрәнергә, нәрсәне күбрәк белеп бетерергә кирәген белдем. Мәсәлән? Тамыр азыкларны һәм планеталарны миңа күбрәк өйрәнергә кирәк икәнен белдем. Димәк, син бу сорауларда ялгыш җавап бирдең. Әйе. Шулай да тагын бер сорыйм әле, Кояшка иң якын планета нинди планета булды инде? Меркурий. Менә хәзер беләсең инде. Әйе. Ярар. Минем малайлар, кызларга киңәшем бар. Бу тапшыруда катнашыгыз, монда бик кызык. Дуслар, бу тапшыру бик кызык икән. Сораулары да бик нык авыр түгел. Сезгә монда оялмыйча килергә киңәш итәм. Бүгенге уеннан соң турнир таблицасы әллә ни үзгәрмәде. Киләсе атнада яңа катнашучыларның нәтиҗәләре үзгәреш кертә алырмы? Монысын инде киләсе чыгарылышларда белербез.